Hayırlı gün isenmesiz Yanğasır kanalında Qonun, Parlament, Jamg'iyat programmasi Otnaning siyasi, ijtimoiy voqealari turida bayon etamiz. Bu otnada Tatariston davlat sayyti raisi Farid Muhammadshin Moskvada Rossiya Afrika keng qirli dunyoda degan xalqaro parlament konferensiyasining plenar o'tirishida qatnashdi. Qo'noqlarni Vladimir Putin salamladi. U Rossiya ham Afrika illari xizmatdoshligi yangi darajaga chiqa. Shunga davlataro munosabatlarni nig'ittirga kerak dedi. Konferensiyada Farid Muhammadshin Afrika illari delegatsiyalari yetakchilari bilan uchrashdi. Rossiya Islom dunyosi xalqaro forumida haligi davlatlar da aktiv qatnasha. Tataristonda bolalar arasında o'z-o'zlarine qo'l soluv uchroqlari bir yil ichida 2 topqirga ortgan. Ati-anilarning ishuvi sababli imin bo'lmagan oilalar ko'paygan. Respublikada bola huquqlari temasi Botna davlat saytining Shirotdagi sessiyasida qo'zg'atildi. Botnada parlamentning 42-chi o'tirishi o'zdi. Deputatlar 30lab masala qaradi. Respublika zakonlarına düzeltmeler kiritdilar. Shulay xalq ishonchlilari davlat uyushmalarining yillik hisob chiqishlarini tingladi. Bola huquqlarini, ishmakarlar huquqlarini yoqlov ham sud pristavlari xizmati ishchanligi masalalari qaraldi. Narsani zakon bilan tiyu xayrli, narsaga Rossiya dumasi yordami kerak bo'lajak. Bizning reportajda. Xayrli kun. Hürmetli Devlet Sovyeti deputatları, oturuşta qatnaşuvchilar, isamisiz. Davlat saytining 42-chi o'tirishi birinchi bo'lib so'zni bola huquqlari bo'yicha vakolatli vakilga berdilar. Irina Volonets aytuvincha, anga o'zgan yil 2000 ga yaqin murojaat kelgan. 358 masala shaxsiy kontrolga olingan. Murojaatlarning har 5-chisi Mag'arib ilkasini qog'ila, har 2-chisi bolalar bog'chalarida o'rin yetmau bo'yicha. Shulay uq ati-anilar maktablarda o'rin yetmaudan o'quvchilarga 2 smenada o'qirga to'g'ri keluvdan zorlana. Как Куйки деревни, да, или, например, район, где Вишневка, там. Күйік Вишневка бистәләреннән балалар үзәккә йөрергә мәҗбүр, мәктәпләрдә урын җитмәү проблемасы бар. Аны безгә федераль үзәк белән бергә хәл итәргә кирәк. Балалар бакчаларына ремонт ясыйсы бар. Казандагына шундый 159 бакча исәпләнә. Инфраструктура мәсьәләләреннән тагында җитдирәк темага күчеп, Ирина Волонец имин булмаган гаиләләрнең артуын әйтә. Бу төп проблема инвалид бала тәрбияләүче гаилә башлыклары эшчәнлеккә бирешә. Әти-әнинең ваемсызлыгыннан балалар интегә. Алар приютларда еллар буе яшәргә мәҗбүр. Андый балалар саны 1 ел эчендә 30%-ка арткан. Сабыйлар үз әти-әниләре тарафыннан рәнҗетелгән очраклар да бар. Шундый мисалларның берсе узган ел ноябрь аенда булды. Әни кеше кечкенә кызын кыйнап, ялангач килеш балконга чыгарып бастыра. Һәм шуны әтисенә үч итәм дип видеога төшерә. Бу очрак тиешле органнарның вакытында күз кулак булмавыннан ди Ирина Волонец. По итогам проведенной проверки установлено, что по данной семье было выставлено 3 сигнальные карты. Тикшерү барышында шул ачыкланды, әлеге гаиләгә 3 тапкыр кисәтү ясалган булган инде. Кайбер оешмаларның проблеманы хәл итмичә, формаль карашы бала хукукы үтәлмәүгә китерде. Әти-әниләрнең эчкечелеге темасына килгәндә депутатлар күп катлы йортларда алкоголь сатуны тыярга тәкъдим итә. У нас есть прекрасная программа Раисы Республики Татарстан, значит, наш двор. И что получается у нас? Значит, делают, особенно в новостройках, красивые дома, красивый двор, но в этом же, на первом же этаже по 4-6 алкогольных магазинов открываются. Конечно же, нам нужно добиться запрета, но это уже больше мы на вас рассчитываем в этом. Давайте в Татарстане сделаем пилотный регион по запрету продажи алкоголя. Шулай да бала хукуклары буенча вәкаләтле вәкил үз чыгышында төп проблеманы әйтмәде, әллә әйтергә теләмәде. Депутатлар сорагач, кырыс фактлар ачыкланды. 1 ел эчендә Татарстанда яшүсмерләр арасында үз-үзләренә кул салу очраклары 1-1, 11-дән 22-гә кадәр арткан. Иң кечкенә дигәндә 13 яшь, сәбәпләре күп төрле. Гаиләдә аңлашу булмау, баланың ялгызлыгы һәм башкалар. Не мы разве с вами переживаем, когда получаем информацию о бесконечных разводах вновь появившихся семей, детей, оставшихся без попечения, родителей. И мы эти вопросы поднимали на заседаниях комитета. Балалар сәламәтлегенә кагылышлы мөрәҗәгатьне депутатлар Россия Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володинга юллады. Ул арфан авыруы булып сирәк диагноз куелган балаларга 14 төрле кыйммәтле даруны төбәкләрдән түгел, федераль казна хисабына алуны күздә тота. Актуальность этой проблемы имеет место не только для Татарстана, а для всех субъектов Российской Федерации. Бүген депутатлар алдында Татарстан рәисе каршындагы эшмәкәрләрнең хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкил дә чыгыш ясады. Фәрит Габделганиев 3000 га якын мөрәҗәгать алган. Аларның күпчелеге икътисади вазгыять, чикләүләргә, логистика мәсьәләләренә кагыла. Логистика, товарны сатып алу, башка илләрдән китерү, ул илләргә түләү, шуның өчен электрон сәүдә, ул да бик зур сыралатыдыра. Әйтәбез икән, без казнада торабыз, без моны күзәтеп торабыз. Электрон сәүдә барлыкка килде. Ә менә авылларда булса, кайсы бер кибетләр ябыла башлады, чөнки аларның хәзер товарлары
без шул интернет челтәре аша ала алабыз. Шуның өчен без хәзер менә былтыр менеджер по работе с маркетплейсами дигән стандарт тудырдык. 2000-дән артык кеше монда Татарстаннан укып чыкты. 100% да үзләренә эш тапты. Хәзер инде менә уйлыйбыз логист дигән специальностьны барлыкка китерү. Бу өлкәдә безнең министрлыклар белән эшлибез. Без инде 1 сентябрьдә бу ел 1 уку көне белән мондый специалистларны укытырга башларга тиеш. Суд приставлары хезмәте эшчәнлеге турында Татарстандагы идарә җитәкчесе Әнвәр Закиров бәян итте. Хезмәт хакларын һәм алимент түләтүгә игътибар иткәннәр. 3 миллионнан артык эш каралган, 16 миллиард сум түләттерелгән. Бүген депутатлар караган күпчелек законнар Россиянең яңарган конституциясе нигезендә безнең кануннарга үзгәрешләр кертүгә бәйле иде. Әйтик, Татарстан җитәкчесе атамасын рәискә үзгәрткәч, безнең 58 канун проектын төзәтеп язарга туры килде. Бүген депутатлар бу үзгәрешләрне хуплады. Бу атнада Россия Дәүләт Думасы рәисе Вячеслав Володин төбәкләрнең закон чыгару органнары җитәкчеләре белән видеоэлемтә режимында киңәшмә уздырды. Анда Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Киңәшмәдә Дәүләт Думасы эшчәнлегендә яңа алымнар куллану һәм аның каршында яшьләр парламентын оештыру турында сөйләштеләр. Яңа формат нигезендә җитди хөкүмәт чараларында төбәк парламентлары әгъзалары, белгечләр, эшлекле даирәдә катнаша һәм үз фикерен җиткерә алачак. Фәрит Мөхәммәтшин бу алымны хуплады. Россия Дәүләт Думасы каршындагы яшьләр парламентында Татарстаннан депутат Динар Бариев тәкъдим итәчәк. Бу атнада сессиядә депутатлар аның кандидатурасын раслады. Дума каршындагы яшьләр парламентына яше 35-тән артмаган, Россиядән кала чит ил гражданлыгын алмаган актив депутатлар сайлана. Һәр төбәктән бер вәкил. Хорошая, достойная кандидатура представлять наш парламент в Государственной Думе. Будем голосовать? Там приоритет был такой, вчера селектор проводил Володин. Обращаем ваше внимание, чтобы желательно были участники СВО, там были еще кто-то были из числа молодежи. Но критерии вот такие. Надо сказать, что наш коллега и в местах боевых действий побывал с гуманитарным грузом, по всем параметрам подходит. Сишәмбе Фәрит Мөхәммәтшин Камчатка крае һәм Ханты-Манси автоном округы Юграның хисап палаталары җитәкчеләре белән очрашты. Сергей Лазовский һәм Владислав Маркунас Татарстанга эш сәфәре белән килде. Аларга республиканың муниципаль хакимият өлкәсендәге контроль тәҗрибәсе кызыклы. Хәзер Татарстан хисап палатасының берничә өстенлек эш юнәлешләре бар. Югары технологияле медицина җиһазларын дөрес куллануны, җир участоклары бүлүне контрольдә тоту, аеруча шәһәр янындагы территорияләрдә. Эш сәфәре барышында хисап палатасы җитәкчеләре Югары Слан, Алексеевский, Буга, Чистай районнарында да булды. Проблемалы мәсьәләләр турында Азнакайда социаль ипотека буенча төзелгән авария хәлендәге күп катлы йортның язмышы хәл ителә. Без аны үткән тапшыруларыбызда күрсәткән идек инде. Хикмәт шунда ки, ул кулланылышка тапшырылганда ук авария хәлендә иде ди халык. Радужная урамындагы йортның диварларында ярыклар барлыкка килгән, түшәмләрдә күгәрек, яшәргә куркыныч. Хәзер район хакимиятендә кешеләрне вакытлыча күчерү мәсьәләсен дә карыйлар. Моның өчен өстәмә экспертиза нәтиҗәсенең әзер булуын көтәләр. Районнан Илдар Сафиуллин репортажы. 9 декабрь көнне идәндә менә шушындый күренеш булды. Идән утырганмы, идән ярылганмы? Рөстәм Кәримов идәндәге ярыкларны күрсәтә. Бу куркыныч хәл яңа ел алдыннан килеп чыкты ди. Ул гаиләсе белән бу фатирны социаль ипотека программасы буенча 2016 елда алган. Беренче көннән үк диварларда ярык, түшәмнәрдә күгәрек булган, тәрәзәдән җилергән. Хәзер идән ярыла башлагач бөтенләй куркуга калалар. Безгә специалистлар түгел, исполкомнан кешеләр килде, алар әйттеләр, сезнең идәнгә утырган диде. Но идән утырга тиеш түгел бит инде ул. Һәр хәлдә бу бит новостройка бит, бу яңа йорт. Азнакайдагы бу 144 фатирлы йорт 2010 елда төзелгән. Республиканың дәүләт торак фонды ашаны подрядчы КСТ 2000 җәмгыяте сала. Анда яшәүчеләр зарларын белдереп кемгә генә мөрәҗәгать итмәгән. 2022 елда Россия тикшерү комитетының суд экспертиза үзәге йортны авария хәлендә дип таныган. Тик узган ел Татарстан арбитраж суды торак фондының дәгъвасын өлешчәгенә кабул итә һәм төзүче оешмага җитешсезлекләрне бетерергә дигән карар чыгара. Шуннан соң ул иминлек таләпләре тулысынча ук үтәлмәгән бина статусы ала. Гөнаһ шумлыгына каршы шул арада йортны төзегән җәмгыять белгенлеккә чыккан һәм ремонтларга җаваплы оешма калмый. Монда бүгенге көндә ныгыту эшләре башланды. Бу өйдә
Бу проект буенча эшләнә бу эшләр. Хәзер бу йортның язмышы хәл ителә. Республика дәрәҗәсендәге комиссия аны һәр яклап тикшереп чыккан. Анда барлык җаваплы оешма белгечләре катнаша. Диварлар тагын да ярылмасын өчен подвалга вакытлыча терәүләр куйганнар. Подвалда 6 штук. Шу проект буенча эшләнелгән эш инде бу. Шушы йортка 6 терәү куйдылар өстәмә. Бу проект буенча шундай проектны решение бирделәр. Подвал өлешендә шундай ныгыту эшләре эшләнеп бетте. Квартираларга пока күчмәдек, чөнки кешеләрне расселять итмичә квартираларга пока кирмәйбез. 6 катлы күп фатирлы әлеге йортта тикшерү эшләре башкарылганнан соң аны яхшылап ныгытырга кирәк дип тапсалар, биредәге халыкны вакытлыча күчереп торырга кирәк булачак. Безгә район хакимиятендә әйтүләренчә, халыкка яшәп тору өчен әгәрдә кирәк булган очракта тиешле объектларны билгеләп, хәстәрен күреп тә куйганнар инде. Шунда яши торган үзебезнең кешеләребезне икенче фатирларга, икенче җиргә күчерергә кирәк. Безнең инде общежитиеларыбыз да бар, пионер лагеребыз да бар. 30-дан артык үзебезнең фатирыбыз да бар, Азнакайда, Актүбәдә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин халыкны күчерергә урын әзерләүләрен әйтте. Хәзер авария хәлендәге йортның язмышы республика дәрәҗәсендә карала. Атна башында хөкүмәт киңәшмәсе узган. Өстәмә экспертиза белгеләнгән. Шуннан соң аны кешеләр яшәрлек итеп ремонтларгамы яки сүтәргәме икәнен хәл итәчәкләр. Катлаулы, монда халыкның исәнлеге турында барыбыз да кайгыртабыз. Икенче атнага тагын киңәшмә үтә. Шунда Казанда җыелышып сөйләшкәч, бергәләп, инде безгә конкрет уже аңлаталар инде. Монда яшәүчеләрнең үзәгенә үткәне йортның түбәсе ул кыйыклап эшләнмәгән, шуңа яңгыр сулары диварларга сеңеп бара. Сыйфатсыз материаллар белән ябылу да тәэсир итә. Бу атнада Биектау районында Татарстан халыклары ассамблеясы Советы президиумының күчмә утырышы булды. Быел республикада мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы булуын исәпкә алып, чара районнарда этно-мәдәни үсеш темасына багышланган иде. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, халык иҗатын, гырыф-гадәтләрен барлап, саклау һәм аны киләчәк буынга түкми-чәчми җиткерү безнең изге бурычыбыз. Биектау районында традицияләр ничек саклана? Инзилә Хөсәйнова репортажында. Ямаширме авылының милли үзәге мәдәният йорты кунакларны бусагадан ук гармунда уйнап милли ризыклар белән каршылыйлар. Милләтнең теле кайчан яши, кайчан сакланып кала? Менә шушындай матур авылларда, татарлар яшәгән җирдә безнең телебез, гырыф-гадәтләребез сакланып калырга тиеш. Шиткән матур түбәтәем менә кемдә тукталды. Балаларның инде милләттән булуларына карамастан бер-берсе белән дус, тату яшәргә инде кичкенәдән үк өйрәтәләр. Мондагы мөхит тә башкача. Татарстандагы төрле халыкларның уеннарын уйныйлар, җырларын җырлыйлар, гырыф-гадәтләрне яңарталар. Ямаширме балалар бакчасындагы сабыйларны әнә шундый үрнәктә тәрбиялиләр. Бу бакчага 84 сабый йөри, ул берничә тапкыр республика күләмендә иң яхшы билингваль бакча булып танылган. Туган телдә һәм ике дәүләт телендә белем бирәләр. Каюм Насыйри премиясе лауреатлары милли мәгариф буенча районда методик үзәк ролен үти. Татарларның Нәүрүз бәйрәмен үткәрсәк, русларның Масленица бәйрәме һәр вакыт үткәрелеп килә. Җәй айларында төрле милләт уеннарын уйнап, менә төрле милләтнең бәйрәмнәрендә оештырып алабыз. Әлеге тәҗрибәне мәктәптә дәвам итәләр. Ямаширме мәктәбенең 120 еллык тарихы бар. 1903 елда рус-татар училищесы буларак эшләгән. Хәзер туган телдә укыталар. Тел һәм мәдәният кенә түгел, йолалар, инде онытылып барган һөнәрләр саклана. Яшь буынга тапшырыла. Татарстанның халыклар ассамблеясы вәкилләренә кәрҗин урып күрсәттеләр. Бабайлардан калган һөнәрләрне яңартабыз. Ким белән гурурланам. Чөнки без аны яңадан тырышабыз бу кылышларын. Яшь буынны батырлар үрнәгендә ватанпәрвәр шәхесләр итеп тәрбияләүгә зур игътибар бирелә. Туган авылларыннан бүген берничә егет армия сафларында хезмәт итә. Махсус хәрби операциядә катнашучылар бар. Фәрит Мөхәммәтшин мондый чорда бердәмлекне саклау аеруча мөһим ди. Республикада халыкара дуслыгы, аңлашу инде бик урында тора, беренче урында тора дип әйтим. Ул шундый эш халыкны берләштерә, көндәлек хезмәтендә уңышлар арттыра һәм тынычлык бирә. Мөһим мәсьәләләрне карау, халыкара тынычлыгы, аңлашу, яшьләребезгә патриотизм һәм тәрбия бирү, башка мәсьәләләр. Утырышта милләтнең үсешен милли мәгарифтән башка күз аллавы кыен дигән фикере яңгырады. Шуңа күрә яшь буын белән эшләргә кирәк. Фольклор ансамбльләре, төрле түгәрәкләр оештыру, туган телдә олимпиадаларда катнашу. Халыклар арасында, төрле дин кешеләре арасында үзара хөрмәт,
тату яшәргә омтылу, бер-береңә юл кую, бер-береңнең ихтияҗларына игътибар итү. Без буны күрдек. Утырышта Фәрит Мөхәммәтшинга биредә халыклар дуслыгы йорты ачуларын сорап мөрәҗәгать иттеләр, чөнки төрле милләтләрне берләштерүдә Биектау районы республикада үрнәк булып тора. Фәрит Мөхәммәтшин мәсьәләне үз контроленә алды. Районда 31 төрле милләттән булган халыклар яши, күпчелеге татарлар, тик шулай да һәрберсе үз телен, динен, мәдәниятен саклап кала алган. Күрше халыклар белән дустана мөнәсәбәттә яшәү һәм бердәмлекне саклау төп максатлары. Безнең программаның иҗат төркеме 2 ай буена төрле төбәкләргә барып, Гомумроссия халык санын алу нәтиҗәләрен анализлады. Без Свердловск, Чувашия, Самара өлкәләрендә, Пермь краенда татарларның шактый кимегәнлеге сәбәпләрен белештек. Бу атнада сүзебез татарлар саны 8,13%-ка арткан Магнитогорск шәһәре турында. Татар халкы тарихында Магнитогорский айрым урын алып тора. Монда безнең халыкны 30нчы елларда сөргенгә озатканнар. Бер гасырлык күченергә мәҗбүр булган иң тырыш, булдыклы буынның дәвамчылары хәзер монда яши. Бөтен Россия буйлап татарлар кимегәндә алар гына ничек арта алгансың? Безнең алдагы репортажда. Магнитогорский Көньяк Уралның зур шәһәрләренең берсе, металлургия комбинаты үзәге. Әлеге сәнәгать комплексы дөньяга билгеле. Бүген монда 410 мең кеше яши, 22 меңнән артыгы татарлар. Соңгы җанисәп нәтиҗәсе буенча милләттәшләребез 8,13%-ка арткан. Ил төбәкләрендә татарлар кимегән мәлдә Магнитогорскида арту сәбәпләре безне кызыксындырды да. Һәркайчы активист инде бу эш белән шөгыльләнде. Шелтәрләр аркылы, телефоннарда кемнең группалары бар. Бөтен концертлар, фестивальләр үткәргәндә без бөтен халык, үзебезнең халыкка аңлатып бардык. Ничек языларга, ничек әйтергә, дөресен әйткәндә, мона утюг кына сөйләмәде, мона ничек эшләргә икәнен. Җанисәпкә әзерлекне 10 ел элек үк башлаганнар. Шул чакта Магнитогорскига татарлар нигез салуын ачыклыйлар. Бу әлбәттә тарихтан халык аңына салынган комсомоллар, коммунистлар төзелеше генә дигән тәгълиматны инкар итү була. Аны исбатлый алганнар. Тарихчы, туган якны өйрәнүче Салават Әхмәтҗанов дәүләт архивларыннан дәлилләр эзләп таба. Татарлык феноменын исбатлау буенча махсус оешкан эшче төркем шөгыльләнә. 4 китап чыгарганнар. 10 лет назад начал этим заниматься. Бу мәсьәлә белән мин 10 ел элек шөгыльләнә башладым. Магнитогорский турында бик күп китаплар, мәкаләләр язылган. Аларны укып чыккач та мин ниндидер әйтелеп бетмәгән күләгәдә калган хакыйкать барлыгын аңладым. Күбрәк укыган саен моның шулай булуына төшендем. Татарлар монда Татарстанның төрле районнарыннан күченергә мәҗбүр булган. Бүген кемне генә алма, һәр кайсының тамырлары безнең якларга барып тоташа. Монда 1966 елдан беренче төзүчеләргә палатка дигән композиция тора. Шәһәр җитәкчелеге сон ягыннан икенче урында торган татарларга үз мәдәниятен, гореф-гадәтләрен сакларга мөмкинлек тудыра. Шәһәрнең халыклар дуслыгы йортында татар мәдәнияте үзәге эшли. Монда 8 татар ансамбле бар. Балалар да, өлкәннәр дә монда күңел кушуы буенча йөри. Без пенсияда булгач, вакыт күп. Инде хәзер күңелгә яккан бөтен эшләр эшли алабыз инде хәзер. Мин, мәсәлән, үзем эштән татар кызы, татар хатыны булгач, мин шуны саклап яшәргә тырышам. Кызларыма, балаларыма да өйрәттем. Татарская культура я уже 17 лет. Мин 28 ел элек татар мәдәнияте үзәгенә күңел кушуы буенча килдем. Минем әтиәнием татар җырларын ярата, әби бабаларым ярата иде. Безнең нәсел Казан артыннан репрессияләнеп монда сөрелгәннәр. Без гомер буе монда татарлыгыбызны тоеп, билеп, үз мәдәниятебезне сакларга тиешбез дип яшәдек. Что мы татары, что мы не просто среди всех. То есть мы должны поддерживать свою культуру, свою нацию, свой народ. Үзләренең татар икәнен балалар да, яшьләр дә белә, ләкин алар арасында туган телне белүчеләр сирәк. Минем бабам Бакиров Рафаил Муланур улы, танылган композитор, ул миңа зур үрнәк. Аның җыры җырлыйм хәзер инде. Если мы вместе, мы мощь. У нас очень талантливая молодежь. Их не так много, но каждый талантлив по-разному. Безнең бию түгәрәкләре, җыр түгәрәкләре, җитәкчеләре балаларны җыеп бетерә алмыйлар. Димәк инде элек-электән килгән балаларны
алар татар теленә киләләр, өйрәнәбез дип, әти-әниләр алып килә, әби-бабайлар алып килә. Һәм дә инде без ул балаларны җыябыз да, башта татар телен укытабыз, аннары чәй эчертәбез, аннары без аларны җырларга озатабыз һәм дә биергә. Шундый формада без инде мин 2000 елдан шушы халыклар дуслыгы йортында укытучы булып эшли башладым. Шул формадан инде без ничә еллар белән хәзер шулай алып барабыз. Ул балаларны алар бит инде татар телен өйрәнәләр. 1 сәгать эчендә алар оралар. Инде ләкин инде аларны үстерергә өчен мәдәният буенча, татар теле буенча кызыктырып инде шулай итеп ничә еллар инде хәзер менә шулай итеп ул балаларны үстерәбез без. Атна сайын ниндидер мәдәни чара үткәрәбез. Без менә аермыйбыз, автономия эшли безнең. Халыклар дуслыгы йорты эшли, мәчет эшли, китапханә эшли. Без менә бу синең эш, бу минем эш дип әйтмибез. Шуның өчен дә безнең татарлар саны күбәйгәндер дип уйлыйм. Юк, нет, яна. Татар мәдәнияте үзәгендә якшәмбе көнне балалар һәм өлкәннәр өчен татар теле дәресләре уздырыла. Кровь родная зовет. Татарча сөйләшәсе килә, сөйләшергә кеше юк. Әти-әниләр мәрхүм. Шуңа күрә мин оныгымны алдым да, монда татар теле курсларына килдем. На ночь говорим это тынычекы, хайрле иртә по телефону. Как бы вот к родному языку тянет. Магнитогорскидагы татарлар туган тел мәктәпләрдә укытыла башласын дип тырышып йөри. Мәктәп җитәкчелеге белән сөйләшүләр алып барганнар. Каждый мәктәптә бер татар классы ясыйбыз. Анда нәрсә кирәген укытучыга? Телевизор, компьютер, бөтенесен күләбез, бирәбез. Ремонтлап дигән идек. Безне яракка җибәрмәделәр. Кайбер мәктәпләрдә прямо директорлары бик каты каршы төштеләр. Бүген татарлар күпләп яшәгән Новостройка бистәсендә бер мәктәптә татар теле түгәрәге эшли. Атнага бер тапкыр 15 бала дәрестән соң татар теле өйрәнергә кала. Я рассказываю на татарском языке стихи. Занимаюсь татарским я 4 года, с 1 класса. Бу дәрестә сезгә татарча сөйләшәсез? Юк. Гел татарча гына булмый. Балаларның татар телен шундый уровеньда белмиләр әле. Шуңа күрә без моны руса, татарча. Мәктәп укучыларының 22% татарлар. Моңарчы татар теле укытылмауның сәбәбе укытучы булмауда дип аңлаталар. Гәрчә коллективта татар мөгаллимнәре күп. Киләсе уку елында 1-нче сыйныфтан башлап бер класста татар телен укыта башларга җыйналар. Мы созрели к тому, что мы будем предлагать родителям. Бүген без әти-әниләргә мәктәптә балаларга татар теле дәресләрен укытуны тәкъдим итәргә әзербез. Ул уку программасы нигезендә туган тел курсы булып укытыла башлаячак. Кирәк ничек тырышырга телне тормышыбызга кертергә. Менә кирәк. Менә мәктәптә сөйләшеннәр, кибетләрдә сөйләшеннәр, трамвайларда сөйләшеннәр, театрларга барып тыңласалар, китап укысалар. Магнитогорский татарларның үз менталитеты, горур, үҗәт, көчле, бәйсез. Алар арасында бер дәрес татарча укымыйчы да, татарча шигырьләр, повестьлар язучылар бар. Габделхәй Кабый Әхмәт шундыйлардан. Татарча бер дә укый алмадым бит инде. Татарча мин өйрәнә башладым дигән күп телем ачыла башлады. Бер 40-50 яшьләрдә генә. 40-50 яшьләрдә мин яза башладым бит инде шигырьләр. Гыйлемле, эшчән халык. Мона шундый урыс әйтмешли гена, очень сильные гены. Вот үзләреннән балаларына күчереп, мона бүгенге көндә мәктәптә юк, балалар бакчасы да юк, бер нәрсә юк. Халык үзен мин татар дип тора. Әле безнең алдагы эшләр әле күп, чөнки безнең сизүебезчә монда бер 40-45 мең татар яши. Магнитогорскиның актив татарлары төбәктә милли рух яшәсен өчен тырышучылар. Айга бер татар рухы газетасы чыга. Безнең каналның корпункты эшли. Шәһәр китапханәсендә татар бүлеге бар. Казан белән ике арада самолет оча. Бу һава юлы тарихи ватанның якынлыгын тою өчен кирәк диләр. Бүген күбесенең балалары Казанда яши. Димәк, бер гасыр чамасы элек күченеп киткән буынның дәвамчылары ватаннарына кайта. Магнитогорскида калучылар милли рухны саклап яшәргә омтыла. Безгә бирелгән вакыт тәмамланды. Программабыз ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.